Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Тышли башлады. Әлмәт халкы бәяләр арту турында үз фикерләрен белдерде. Күтәрелде инде бәяләр, конечно, күтәрелде. Безгә менә пенсионерларга бик авыр яшәргә. 20 катнашучы 20 сорауга җавап эзли. Хезмәтне саклау буенча иң яхшыларны билгелиләр. Әлеге бурыч үз актуальлеген бер кашанда югалтмый. Ходи Атласиның тууына 150 ел, Ризатдин Фахриддин тууга 165. Төбәгебездә галимнәребезнең мирасын барлыйлар. Төп критерийларыбызның берсе ул балаларның мөстәкыйль һәм иҗади фикер йөртү сәләтен бәяләү. Россиялеләр азык-төлеккә 4500 сумга күбрәк сарыф итә башлаган. Әлеге фактны Милли финанс мәгълүмат агентлыгы белгечләре узган 2 ел күрсәткечләре белән чагыштырганда исәпләп чыгарган. Хәзер айлык чыгымнар 21100 сум тирәсе тәшкил итә. Әлмәтлеләр азык-төлеккә бәяләр артуын сиздиләрме? Безнең төшерү төркеме әнә шул хакта сорашты. Бар да кыйбат балам, кая барсаң да. Без ашлыкның нәрсә икәнен беләбез, шуның өчен кыйммәт булса да продуктлар булгач без бик шат. Повысились, конечно, заметно повысились на все, на овощи, помидоры дорогие, огурцы дорогие, яйца особенно. Теперь уже не можем мы так покупать и кушать эти яйца. Күтәрелде инде бәяләр, конечно, күтәрелде. Безгә менә пенсионерларга бик авыр яшәргә. Но магазиннарга әзрәк йөрергә тырышабыз. Татарстан стат мәгълүматлары буенча узган ел белән чагыштырганда республикада яшелчәләргә бәяләр сизелерлек арткан. Мисал өчен кишер, суган, кәбестә һәм бәрәңге. Кишер 33%-ка кыйммәтләнгән. Килограммы 27 сумнан 36 сумга кадәр күтәрелгән. Кәбестә бәясе 47%-ка арткан. 19 сумнан 28 сумга күтәрелгән. Тавык йомыркасының дистәсе узган ел башында 69 сум булса, бүген ул уртача 130 сум тора. Бәясе 88%-ка арткан дигән сүз. Башка товарларга да бәяләр артуы күзәтелә. Шулай ук пешерелгән козылык, сыер ите, шикер һәм сөт бәяләре кыйммәтләнгән. Ә менә карабыдай ярмасы һәм вермишель бәяләре киресенчә төшкән. Где-то 50-60 тысяч у нас ходит только на продукты. У нас 4, 2 маленьких детей, я с мужем. Ну, мин бер үзем торам. Бик күп китмей минем, конечно. Мин күп китмей минем. Но барыбер дә экономить итеп кенә яшим инде. Моннан тыш Милли финанс мәгълүмат агентлыгы белгечләре үткәргән сораштыру буенча катнашучыларның 32% үзләре һәм гаиләсе өчен аена якынча 10 000 сум акча сарыф итә. 34% 10 000-нән 20 000 сумга кадәр, 27% 20 000-нән 40 000 сумга кадәр, 6% 40-60 000 сумга, 2% 60 000-нән артык сумга азык-төлек сатып ала. Кадрлар әзерләү үзәге базасында Татнефть профсоюзның хезмәтне саклау буенча иң яхшы вәкаләтлесе бәйгесе узды. Хезмәтне саклау өлкәсендә профкомның чираттагы зур чарасында 20 катнашучы көн дәвамында ярышты. Тулырак Ләйсән Галиева материалында. Я искренне желаю всем участникам не волноваться, да, делать свою работу, да, и достойно представить коллектив своего предприятия, своей первичной профсоюзной организации. Бәйгенең беренче өлеше теория белемнәренә тикшерү. 20 сораудан торган биремнәргә катнашучылар берничә сәгать дәвамында җавап эзләделәр. Бәйгенең иң мөһим өлешләренең берсе җитештерү процессларының куркынычсызлыгын тәэмин итү. Шуның буенча биремнәрне үтәү, бирдә катнашучыларның куркынычсыз эш мөхитен оештыруга, бәхетсезлек очракларының кисәтүгә һәм җитештерүдә килеп туган проблемаларны хәл итү осталыгына әзерлекләрен күрсәтәләр. Колотера на груди твои действия. Бу бүлек ачыкланган куркынычларны исәпкә алып шәхси саклану чараларын сайлау, объектта куркынычсызлык билгеләрен белү һәм беренче ярдәм күрсәтү биремнәрен үз эшенә алды. Татнефть компаниясе үз хезмәткәрләрен, белемнәрен ныгыту өчен шундый бәйгеләр үткәрә. Менә бу кабинетта беренче ярдәмен күрсәтү ярышы уза. Әлеге бурыч үз актуальлеген бер кашанда югалтмый. Татнефть профкомы үткәргән конкурс ярдәмендә вәкаләтле вәкилләрнең эшчәнлегенең объектларны тикшерү сыйфатын күтәрүгә, җиһазларны, җитештерү биналарын һәм объектларның территорияләрен үрнәк тәртиптә тотуга, хезмәтне саклау кагыйдәләрен һәм нормаларын бозуга юл куймауга ярдәм итә. Бу мероприятиедән дөресенчә без бик зур опыт алдык. Башка коллегалар белән аралашырга мөмкинлек булды.
һәм дә яңалыклар конкурс үткән вакытта үзгәрешләрне белергә туры килде безгә. Хезмәтне саклау өлкәсендә травматизмны кисәтү әлеге бәйге дә сыйфатларны яхшыртыр өчен оештырылган дип уйлыйм. Йомгаклау протоколы нигезендә җиңүчеләрнең исемнәре билгеле булды. Татнефтегаз переработка идарәсеннән Александра Витушкина, Татнефть автомобильләргә ягулык салу станциясе үзәге хезмәткәре Никита Артюков һәм Таграс энергосервистан Ринас Халиуллин үз төркемнәрендә беренче урын ияләре булды. Алар исә Россия кысаларында узасы Нефтегазстрой профсоюз бәйгесендә Татнефть профсоюз исемен яклаячак. Ләйсән Галиева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Вәкаләтлеләр хезмәт сагында торса, ирләр ватан сагында. Бу атнада эшчеләрне ватанны саклаучылар көненә бәйле кыскартылган эш атнасы көтә. Әлеге тантаналы көнгә багышланган чаралар район һәм калабызда инде узган атнада ук оештырыла башлады. Күпсанлы спорт ярышларыннан тыш тантаналарга да урын бар. Мисал өчен, кичә 260 яшь әлмәтле юнармия сафларына кабул ителде. Вы вступаете в ряды юнармейцев и принимаете сегодня торжественную клятву. Калабызның балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәге инде күп тапкырлар мондый вакыйгаларның шаһиты булган. Саллы тарихы барышында биредә Бөек Октябрь варисларында пионерлар, комсомоллар сафына да берничә буын әлмәтлене кабул итеп өлгергәннәр. Мы, вступая в ряды юнармии, перед лицом своих товарищей, торжественно клянемся всегда быть верным своему отечеству и юнармейскому братству. Бүгенге яңа буын үткәндә калган күркәм традицияләрне яңарта икән, димәк, моның әһәмияте бар. Димәк, ватанга тугрылык, ватанпәрвәрлек төшенчәләре әле һаман да көн үзәгендә дигән сүз. Әлеге фикерне юнармия сафларына кабул итү тантанасында катнашкан район башлыгы Тимур Нугманов та ассызыклады. Ул бүген ант биргән егет-кызларга үз вәгъдәләренә тугры калуларын, илләренә файдалы кеше булуларын теләде. Конечно же, ребята, которые доблестно носят имя юнармейца, которые участвуют в всевозможных военно-патриотических движениях, это ребята, на которых все остальные должны обязательно равняться. Юнармия отрядларының байрак төркемнәре смотр бәйгесе очрашуның күркәм мизгеле. Үсмерләр каушаса да барлык хәрәкәтләрен төгәл үтәргә тырыша. Лилия Исмагыйлова юнармия сафларында инде 3 ел. Шул арада ул күп тапкырлар сафта атлап йөрү ярышларында гына түгел, башка хәрби патриотик чараларда да актив катнашып өлгергән. Это мероприятие проводится уже не первый год. Я считаю, что оно развивает в детях патриотизм. Бүгенге чара бик әйбәт оештырылган, барысы да урынында, барыбыз да төгәл башкарып чыга алдык. Организация сегодняшнего мероприятия, все сделано четко, все как нужно. Юнармия 2016 елда илебездә оештырылган Бөтен Россия балалар яшүсмерләр хәрби патриотик иҗтимагый хәрәкәте. Ул Бөтен Россия буенча 861 меңнән артык бала һәм яшүсмерне берләштерә. Хәрәкәтнең төбәк штаблары Россиянең 85 төбәгенең һәрберсендә тәкъдим ителгән. Һәрберсендә диярлек каникулларда махсус сменалар булдырылган. Әлбәттә инде хәрби патриотик уеннар, төрле ярышлар даими уза. Юнармиячеләр өчен файдалы секцияләр һәм түгәрәкләрдә башлангыч хәрби әзерлек нигезләрен үзләштерергә, лидерлык күнекмәләрен үстерергә, фәнни-техник компетенцияләр алырга мөмкинлек тудырылган. Сүз уңаеннан юнармия сафларына 8 яшьтән алып 18 яшькә кадәр теләгән һәркем кушыла ала. Рәдиф Нугманова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. 21 февраль Халыкара туган телләр көне. ЮНЕСКО тарафыннан игълан ителгән әлеге халыкара бәйрәм 2000 елның февраленнән башлап ел саен дөньядагы телләрне саклау, аларның киләчәк буынга исән имин җиткерү максатыннан оешты. Бәйрәм көне Әлмәттәге Ризатдин Фәхретдин исемен йөртүче 1-нче гимназиядә дә елның елында тантаналы төстә үтә. Быел күренекле татар мәгърифәтчесе, язучысы, галиме һәм дин эшлеклесе тууына 165 ел тулуга багышланып узды. Ризатдин Фәхретдин исеме мәңге онтылмас. Аның исемен шәһәр урамы һәм узган елда төзекләндерелгән 1-нче гимназия йөртә. Шуңа да бүген биредә күренекле татар мәгърифәтчесе хөрмәтенә педагогик укулар уза. Бөтен дөнья телләре арасында 14нче урында торган туган телебез, татар теле безгә хезмәтебездә ярдәм итә. Киләчәгебезгә зур ышаныч белдерә. Һәм инде киләчәк буыннарга тапшыру өчен
ул безнең аманатыбыз булып тора. Республика күләм педагогик укулары мәгариф министрлыгы планы нигезендә узган. Алар төрле мөгаллимнәр һәм шәхесләрнең эшләренә багышланган. Ризаэддин Фахриддин укулары 3 ел рәттән беренче гимназиядә үткәрелә. Биредә районнардан килгән укытучылар һәм тәрбиячеләргә эш тәҗрибәләрен 4 юнәлештә күрсәттеләр. Фәнни изләнү эшләре, медиа проектлар, дәресләр һәм дәрестән соң булган чаралар. Төрле формалар кулланып эшлибез һәм инде ата-аналар белән берлектә шулай ук ата-аналар җыелышын үткәрәбез. Тәрбияви чара иттереп нәсихәтләрен яшь буынга җиткерү максатында. Шуннан чыгып, авыл һәм күлне елганы күргәч, сез нинди нәтиҗә киләсез? Яшь буынга татар милләтендә Риза Фахриддин кебек зур галимнәр барлыгын белү мөһим, ди Ярчалы дәүләт педагогик университеты доценты Радик Галиуллин. Конференциянең максаты белемнәрне укытучылар аша җиткерү. Биредә татар теле укытучылары гына түгел, башка педагогларны да фәнгә кызыксыну уятып, тикшерү, эзләнү эшчәнлеген җәлеп итү. Мондай конференцияда шул белем өлкәсендә булган теория практика бәйләнеше бергә таша һәм һичюгы безнең укытучылар алар үзләренең эшчәнлекләрен дә монда күрсәтә алалар. Укулардан тыш чара барышында укучылар үз проектларын тәкъдим итте. Гимназияны бу ел тәмамларга әзерләнүче Диана галим нәселеннән иҗат белән 5нче сыйныфтан бирле шөгыльләнә. Шигырьләр, әкиятләр яза. Газета, журналларда мәкаләләре бастырылып, китапларында чыгарырга өлгергән. Минем бабам җәмәгать эшлеклесе булган һәм шулай ук Кишәт авылындагы Ризаэддин Фахриддин музейын ачуда эшләгән. Мин дә аның дәвамчысы итеп хис итәм. Шулай итеп без музейны да карыйбыз. Шунда күп эшләре дә бар. Бабам Сәмдин Фәрхетдин. Зур байлык булмас. Тәрбияле бала дөньяда җанга шатлык китерсә, ахирәттә изгә аклык китерер. Искәртеп узсак, Әлмәт районы 2023 елда укучыларыбызны республикада иң беренчеләрдән булып татарча һәм русча дәреслекләр белән тәэмин итте. Әлмәтнең 24нче мәктәбе китапка икенче тормыш бүләгит акциясендә беренче урын алды. Әлмәтлеләр алдынгылар рәтендә киләчәктә дә үз позицияләрен югалтмасын дигән теләктә калды Мәгариф һәм фән министрлыгы бүлек җитәкчесе. Бүген без аларның нәтиҗәләрен күрдек. Алар чынлап та республикада үзләренең эшләре белән традицияларыбызны, тарихыбызны яңа буынга җиткерүдә үзенчәлекле эшләре белән игътибарга лаек мәктәп һәм киләчәктә дә мондый изге эшләрен дәвам итәрләр дип ышанабыз. Бөгелмәдә Хади Атласины искә алдылар. Аның исемен йөрткән 14нче гимназиядә Хади Атласының тууына 150 ел тулу уңаеннан фәнни гамәли эзләнү укулары булып узды. Ул регион һәм республика күләмендә оештырылды. Укуларда 100дән артык укучы катнашты. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Хади Атласы истәлегенә башланган чара 100дән артык укучыны берләштерә. Алар Казан, Чаллы, Леногорск, Ютазы районнарыннан, Оренбург өлкәсеннән килгән. Хади Атласы исемен йөртүче 14нче гимназиядә алар үзләренең фәнни гамәли эзләнүләрен тәкъдим итәләр. 15 яшьлек Леногорск кызы Гүзәл Минязова Роберт Әхмәтҗанов иҗатына тукталган. Мин Роберт Әхмәтҗановның шигырьләрендә көн образын тикшердем. Шуны тәкъдим итәм. Тормышын карап чыктым. Һәм аның шигырьләренең исемнәрендә көн сүзе булганнарын һәм булманнарын да тикшердем. Яшьләр генә түгел, иң беренче чиратта аларның мөгаллимнәре тарихны белергә тиеш дип ассызыклый белгечләр. Шуны күздә тотып, Бөгелмәдә тарихчы, язучы, мәгърифәтче Хади Атласының тормышына һәм иҗатына багышланган чараларны Хади Атласы исемендәге фонд оештыра. Республикабызда һәм шул ук вакытта әлбәттә инде фонд урнашкан Бөгелмә шәһәрендә бүгенге көндә Хади Атласының тууына 150 ел тулуга багышланган чараларыбызны башлап җибәрдек. Әзерлек эшләре бара. Хади Атласының тууына 150 еллыкны республика күләмендә күләмле итеп
оештырырга җыенабыз. Балаларның иҗади сәләтенә бәя бирәчәкбез. Иҗади рәвештә фикер йөртүләрне, аларның тарих белән, туган телебез белән кызыксыну, гырыф-гадәтләрне белүләрен искә алачакбыз. Һәм әлбәттә төп критерийларыбызның берсе ул балаларның мөстәкыйль һәм иҗади фикер йөртү сәләтен бәяләү. Чараны ачу тантанасыннан соң укучылар төрле бүлекләргә таралышты. Биредә төп бәйге башлана. Безнең бүген Татар гимназиясендә Хади Атласыга багышланган фәнни эзләнү балаларның укулары уза. Һәм инде бу укулар безнең быел 6-нчы тапкыр үткәрелә. Монда инде безнең бүген 9 секция эшләячәк. Татар теле, рус теле, инглиз теле, окружающий мир һәм башкалар. Суыкларга да карамастан Татарстанның төрле районнарыннан килделәр укучылар, хәтта Оренбург өлкәсе Әсәкеевадан да килделәр. Бик теләп катнашалар укучылар, ныклап әзерләнгәннәр. Алар бит инде үзләренең укытучылары белән темаларын билгеләп, аның өстендә бик зур эшләр башкарганнар һәм бигрәк тә инде фәнни эш алып барганнар һәм бүген инде шуны жюри әгъзаларына тәкъдим итәләр. Жюри әгъзалары сәләтле балаларның шәхси иҗади сәләтен, интеллектуаль потенциалын билгеләп узды. Җиңүчеләрне Хади Атласы истәлегенә багышланган кичәдә бүләкләячәкләр. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінгі шығарылыштар шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.